Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбір темалар турында кыскача. Біздің Ишегалды республика программасы буенча эшләр 61%-ка башкарылган. Бу елны чаллы халкын тагын нинди үзгәрешләр көтә? Чаллы дельфинариенда шатлыклы хәбәр: Көньяк Америка диңгезмәчләренең пары әти-әни булган. Біздің Ишегалды республика программасы буенча эшләр 61%-ка башкарылган. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында хәбәр иттеләр. 2024 елда шәһәрдә 71 йорт тәртипкә китереләчәк. Чаллы халкын тагын нинди үзгәрешләр көтә? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Капиталь ремонт программасы буенча 2024 елда Чаллыда 114 йортта ремонт планлаштырылган. Аларда 52 меңнән артык кеше яши. Хәзерге вакытта эшләр 80%-ка башкарылган. Моннан тыш 40 лифт алыштырылган, инженерлык челтәрләре, фасадлар һәм түбә яңартылган. Барлык эшләрнең тәмамлану вакыты 15 август. Ремонтировать в пустующем помещении – это одно. Ремонтировать, когда люди живут, семьи живут, это другое. Поэтому зима, она точно наступит скоро. Поэтому все работы, которые мы запланировали, сезонные, как мы договорились, к 15 августа, через месяц, сегодня на дворе 15 июля, ровно через месяц все работы необходимо завершить. Чокырларны ремонтлауда дәвам итә. Эшләр 15350 квадрат метр майданда башкарылган. Моннан тыш имин һәм сыйфатлы юллар милли проекты буенча Яшьлек проспекты яңартыла. Эшләр Автозаводский проспектында, Сөембикә проспектыннан Тынычлыкка кадәрге участокта алып барыла. На сегодняшний день выполнение составляет 35,6. Ведутся работы по устройству бортовых камней, пешеходных тротуаров, парковочных мест, работы по укладке выравнивающего и подстилающего слоев основания. Все работы в графике. Шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов хәбәр иткәнчә, Боровецкий күперендә дә капиталь ремонт дәвам итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 2024 елның 6 айы эчендә Чаллыда яшәүче 57 кеше күп функцияле үзәк аша судтан тыш банкротлык хезмәтеннән файдаланган. Бу хакта шулай ук мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында күп функцияле үзәкнең Чаллы шәһәре буенча үзәк филиалы башлыгы Евгения Варго хәбәр итте. Моннан тыш ярты ел эчендә Чаллыдан дәүләт, төбәк һәм муниципаль хезмәтләр алу өчен 244 меңнән артык мөрәҗәгать килгән. Хәзерге вакытта күп функцияле үзәктә күрсәтелә торган хезмәтләр саны 285-кә җитә. Бу Росреестр, Эчке эшләр министрлыгы, ЮХИДИ, Салым хезмәте, Биологик ресурслар комитеты, СФР, суд приставлары, ЗАГС органнары хезмәтләре һәм башкалар. Бу ел башыннан күп функцияле үзәк офисларына яңа хезмәтләр сорап та мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Это прием отказов граждан от биометрии, выдача карты болельщика, идентификация при получении электронной цифровой подписи в приложении «Госключ», организация отдыха детей в каникулярное время. Кроме того, это установление факта невозможности проживания детей-сирот в ранее занимаемых жилых помещениях, лицензирование предпринимательской деятельности по управлению многоквартирными домами и прием уведомлений о начале предпринимательской деятельности по обслуживанию газового оборудования. Шулай ук 1 июльдән кайбер хезмәтләр буенча дәүләт пошлинасы артты. Гражданнар өчен иң уңайлы хезмәт булып ЕСИА кала. Аның ярдәмендә табибка язылырга, пособиеләр рәсмиләштерергә һәм белешмәләргә заказ бирергә мөмкин. Люди бывают разные, но подход ко всем должен быть один. Людей нужно уважать и любить. И оказывать им всестороннюю помощь и поддержку. Поэтому то, что вы сегодня делаете, это большая, нужная и важная работа. Она ежегодно совершенствуется. Банкротлыкка килгәндә хәзер бу процедураны 25 меңнән алып 1 миллион сум бурычы булган гражданнар үтә ала. Моннан тыш банкротлык процедурасы өчен капат мөрәҗәгать итү 5 елга кадәр кыскартылды. Шулай ук бурычларны күп функцияле үзәк аша бердән-бер керемне пенсия булган пенсионерлар һәм бала туу яки тәрбияләү буенча пособие алучы гражданнарда ясатырга мөмкин. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллы дельфинариенда Көньяк Америка диңгезмәчләренең парында яңалык. Элио һәм Элина беренче тапкыр әти-әни булдылар. Тулырак алдагы материалда.
Шул рәвешле диңгез мәчесе үзәнисе белән аралаша, аларның һәрберсенең үз тавышы. Дельфинарий хезмәткәрләре сүзләренчә, баланың холкы буенча нинди булачагын әйтергә әле иртәрәк. Ләкин ул бик кызыксынучан, тыныч һәм тренерны күзәтергә ярата. Сәламәтлеге белән барысы да тәртиптә. Алга таба да шулай булсын өчен диңгез мәчесен аның әнисе Элина белән бергә башкалардан аерганнар. Бу аларны бер нәрсәдә борчымасын өчен эшләнелә. Для мамы с малышом мы на данный момент создали максимальные условия для того, чтобы оградить от контакта с посторонними, даже со своими сотрудниками. То есть доступ к вольеру имеет только один человек, тренер один, для того, чтобы мама не потеряла молоко, чтобы она не стрессовала, и малыш тоже, чтобы рос максимально, так скажем так, в естественных условиях. Дельфинарийның күркәм традициясе буенча яңадан сабыйга иң яхшы исемгә конкурс игълан ителүе дә ихтимал. Әмма әлегә бу малаймы кызмы икәне аңлашылмый. Бу бары тик берничә айдан соң гына билгеле булачак. Ричи белән дә шулай булды. Бүген аңа 1 яшь. Бирдә дельфин да үсә. Ул 7 декабрьдә туган. Аңа малай дип исем кушканнар. Постепенно начинаются небольшие тренировочки, то есть что-то основное, легенькое, чтобы малыш не уставал, чтобы ему было интересно. То есть малыш уже начинает полностью вовлекаться в процесс тренировок, но не навязчиво. На шоу он повторяет много за своими взрослыми, скажем так, собратьями. Много играет, много повторяет. Алар белән бергә сикереп чыган ниндидер элементларны кабатлый. Дельфинарий хезмәткәрләре фикеренчә, уку процессы җиңел булачак, чөнки сабый һәр нәрсәдә кызыксынучан. Барлыгы бөтен вакыт эчендә шулда 5 дельфин һәм 3 диңгез мәчесе туган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Эссене кешеләр генә түгел, хайваннар да начар кичерә. Җәйгесе дә шулда күп кенә эт һәм песи хуҗалары грумерларга ешрак мөрәҗәгать итә башлаган. Әлеге белгечләр клиентларының артуын белдерә. Кайсы төр этләрнең юннарын һәр вакыт, кайсыларыныкны бары тик эсседә генә кисәргә. Бу процедуралар куркыныч түгелме? Бу сорауларга җавапны хезмәттәшебез эзләде. Раушания Файзулина йоркшский терьер Мониканы артык юннарыннан коткара. Хайванның сәламәтлеге өчен аны кайгырту мөһим дип белгеч. Ул грумер булып күптән эшли һәм хәзер клиентларының күп булуын белдерә. Гадәти көндә бер белгечкә иң күбе 4 эт туры килсә, эсседә бу сон 10га кадәр җитә. Шул ук вакытта этләрнең юнын бик кыска калдырырга киңәш ителми ди ул. Без аны бик яратабыз, сөенеп каршы алабыз, чәчләрен кыркыйбыз, кыскартабыз, прическалар ясатып, тырнакларын карап, маникюр, педикюр ясатып җибәрәбез. Безнең ул эшкә 2-2,5 сәгать китә. Юннары 2 катлы типтагы тукымлы этләрнең юнын кисәргә киңәш ителми. Булар хаски, маламутлар һәм шпицлар ди грумер. Чөнки аларның юннары табигый җылылыкны көйләүгә сәләтле. Сначала мы вычесывались, потом купались специальными средствами хорошими. Потом сушились, стригли коготочки, точили коготочки и снова вычесывались. Ушки еще чистили. Груминг хезмәтләренә 2 айлык вакыттан мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Этләрнең юнын кисәргә бары тик 6-7 айдан гына киңәш ителә. Аларга кечкенә тукымлы гына түгел, зур этләр белән дә киләләр. Грумерлар сүзләренчә, йорт хайваннарын даими карап туру кирәк. Юннарын вакытында тарамасаң, алар кизләнеп, тире белән проблемалар башланырга мөмкин. Аеруча бу проблема җәй көне күзәтелә дип белгечләр. Лилия Гатина, Яна Вальзу, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булагыз. Новое поступление эксклюзивных обручальных колец со скидкой 50% во всех ювелирных магазинах «Изумруд». Подробности у продавцов-консультантов.